Сәлем дуслар, сезнең экраннарыгызда музыкаль биеклек хит парадының чираттагы чыгарылышы һәм мин Ранил Нуриев. Бүгенге тапшыруыбызда узып баручы елга нәтиҗәләр ясарбыз һәм яңа елга планнар корырбыз. Һәм резидентларыбыз белән дә без бүген нәкъ шушы темага сөйләштек. Тапшыруыбызны башлап җибәрик. Бүген без ике резидентыбыз белән сау булашабыз. Юк, дуслар, тапшыруыбызның кагыйдәләре үзгәрмәде. Бары тик Ләйсән Гимаева һәм Булат Байрамов дуэты белән хушлашабыз. Аларның соң мәртәбә дип исемләнгән клибын карап китик. Соң мәртәбә гашык булдым бугай, соң мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җаннарыма шифа табар күк. Дуслар, хәзер телевизор тавышын көчлерәк ачып куегыз, чөнки музыкаль биеклектә премьера. Ул популяр җырчы, бик күпләрнең кумиры һәм хит парадыбызның резидентлары өчен бик җитди көндәш. Каршы алыгыз, музыкаль биеклектә Зәйнәп Фәрхетдинова. Байлык белән түгел, ул бәхетле кырылса сөюдән. Максат бердән булып торса әгәр, бер-береңне бәхетле итүдән. Шунда гына таңнар бергә ата. Язмыш бергә юллар юлга ята. Куллар кулда һәр чак булырлар. Тапкан ярлар тиң пар булсын берүк. Җанны җанга бергә Канатларына канатларга куеп, дөньяга мен бергә очарлар. Шунда гына таңнар бергә атар. Күзләр күзне назлар, тилер язылар. Язмыш бергә юллар юлга ятар. Куллар кулда һәр чак булырлар. Сүйсінмәс, мәңгі китмәс әлі. Бәхеткә сәң шайқап түкмәсән. Ходай биргән мәхәббәтеңне саклап, чит якларга тезеп чүкмәсән.
birge yollar yolga yatar Kullar kulda her şak bulurlar Şundağına dağlar birge atar Gözler gözüne nazılar Diller yazılar Yazmış birge yollar yolga yatar Kullar kulda her şak bulurlar Yazmış birge yollar yolga yatar Kullar kulda her şak bulurlar Kullar kulda her şak bulurlar Güzel Urazова әтәш йылынан бары тик яхшы күңелле мизгелләр, матур җырлар, иҗади уңышлар һәм күңел тынычлыгы көтә. Узып баручы ел гүзәл өчен бик продуктив, вакыйгаларга, гастрольләргә тулы ел булган. Аеруча аның хәтерендә Элвин Грей белән яздырылган дуэт һәм YouTube сайтында шәхси канал булдырулары белән уелып калган. Артур Марат дуэты бу ел үз репертуарына шактый җыр туплаганнар һәм клип төшергәннәр.
Шулай ук егетләр гастрольләр белән Татарстан районнарында йөриләр. Чит илдә яшәүче татарларга да үз иҗатын танытып кайтканнар. Тулайым алганда иҗатлары өчен бик уңышлы ел булган. Ә хәзер Артур Марат дуэтының тетрәндергеч клибын карап китик. Əgər mini Zəbzəngər күккә qara Син яшәгән якка таба Аккошылар өчеп бара Тик әйтәле мәхәббәттә Аккошыларга тиңемебез Тиң икәнбез аккош булсын Безнең шартлы билгебез Эзләрсең син аккошларны Тик кайгырма зәңгәр күктән Аккошларны тапмасан Аларның бит гомерләре Зәңгәр күккә Яшьләрем улып Керфегеңдә әреләр Керфегеңдә Фирдус Тимаев быел зур гастрольләр белән төрле төбәкләрдә булып кайткан. Мәскәүдәге концертын ул бары тик җылы эмоцияләр белән генә искә алды. Тамашачымның күп булуы, минем иҗатымны хөрмәт итеп концертларга килүе куандыра дип сөйләде ул.
Яңа елга Фирдус зур идеялар белән кергә планлаштыра. Ләкин нинди идеялар икәнен ул сер итеп калдырды. Серле җырчыбызның клибын бергәләп карыйбыз. Gadigine tügel, minim sigen yarım Eytirsin ile, şeşek beyleme Aklık saflık şeşken, şuşu şeşek bilen Yazmışımı berge beyledim Gün elimde barı, şişme ağışları Onun gına, mağlı tavışı Girek tügel mina, başka güzellerde Girek tügel, şitiler yazmışı Şişelmesin ile yazmış diyenlere İn yaratkan köşen bulganına Siyen yarın bilen jirde yaşayken Bırakı düze taşıp tırganına Yakşıdan da yakşı tabılır dittağı Yanğa hisler ezli başılamam Birge beylep kuygan yazmış diyinlerin Bir koyşanda sütüp taşılamam Rehmet yazmışıma seni tapkanıma Yüreğimden şığa jırgına Senin iseminne jırga kuşam indi Kayta kayta yaşlık yazıma Şişelmesin ile yazmış diyenlere İn yaratkan köşen bulganına Siyen yarın bilen jirde yaşayken Belki düze taşıp tırganına Şişelmesin ile yazmış diyenlere İn yaratkan köşen bulganına Siyen yarın bilen jirde yaşayken Belki düze taşıp tırganına Gadigine tügel, minim sigen yarım Eytirsen ile şeşek beyleme Aklık saflık şeşken, şuşu şeşek bilen Yazmışımla birge beyledim Ришат Фазлы Әхмәтов 2016 елда икенче дискын чыгарган һәм Татарстан районнары буенча тамашачыларын шатландырып йөргән. Шәхси тормышында да бар да яхшы. Тормыш иптәше белән малай үстереп яталар. 2017 елгы планнарга килгәндә Ришат серләрен ачмады. Җырчының яңалыкларын беләсегез килсә, TMTV каналын күзәтеп барыгыз. Ә хәзер Ак шымыртта ак сирен җыры сезнең экраннарыгызда. Бакчаларда мин йөрим, сиңа чәчәкләр эзлим.
Bak şeşek atkanı şımır Şav şeşekte akı sirin Ak şımırtta akı sirin Aysın misin abirin Ak şımırtta yak sirin gel Min gaşık bulup yerin Ak şımırtta akı sirin Aysın misin abirin Ak şımırtta yak sirin gel Min gaşık bulup yerin Uramlarda meni yerim Min haman seni ezelim Vakit ötse de sizmim Bir minutka da tüzmim Akşamırta vakı sirin Min haman seni ezelim Akşamırta yak sirin gel Min gaşık bulup yerim Akşamırta vakı sirin Min hamasine ezilim Akşamırta yak sirin gel Min gaşık bulup yerim Şeşekler kulağımda Tıram senin yolunda Niler iken o yanıda Kimler iken koyununda Akşamırta akı sirin Ayşan yanına gelin Akşamırta yak sirin gel Min gaşık bulup yerim Akşamırta akı Ayşan yanına gelim Akşamırta yak sirin gel Min gaşık bulup yerim Akşamırta yak sirin gel Min gaşık bulup yerim Min gaşık bulup yerim Min gaşık bulup yerim Şirattагы резидентыбыз Мәлике. Җырчы кызыбыз белгәнегезчә Мәскәүдә яшәп иҗат итә. 2016 ел Мәликә өчен зур үзгәрешләр китермәгән. Яңа җырлар өстендә иҗат итеп тамашачылары өчен яңа сюрпризлар әзерләү белән мәшгуль булган ул. 2017 ел Мәликә өчен нинди яңалыклар китерер? Вакыт күрсәтер. Ә мин сезгә аның ярату җырын тәкъдим итәм. Sihri güçler tabıp aşaman Yüreğimden şıkkanlıklar bilen Yaktım tevge suyu uşağın Tek yarattığın deniz dolkınınday Uşağımdan ışkan yalkınlarday
Күзләр булып ятар идем, юлларыңа төшәлеп. Күзләреңә бер карасам, кала җаным бушанып. Сөйдем сине, син дә мине, сөяреңә ышанып. Әлдә сөям, әлдә сөям, әлдә сөям шашынып. Кешерим сине, җаным. Тик яратуым диңгез дулкыныдай, кучагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түреннән, һәм яңа җыр туа күңелдән. Тик яратуым диңгез дулкыныдай, кучагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түреннән, һәм яңа җыр туа күңелдән. Соң дисең микән дип җырлаучы Әнвәр Нургалиев узып баручы елга бик рәхмәтле, чөнки ул барлык куйган максатларына ирешкән, җырлар иҗат иткән, клиплар төшергән. Әнвәр алга планнар корырга яратмый икән, ләкин шуңа карамастан үз алдына куйган бурыч максатлары бар аның. Вакыты җиткәч барысын да белерсез дип сер итеп калдырды җырчы. Үтсәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Белмим кем белән гомер итәсең, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Мин дә гөл сине сагынам шулай, икенче ярым сиңа тиң түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм.
kalgan bir günüm de yok. Soңдыйсың микән, соңдыйсың микән? Шыр белән сиңа сәламнар юлыйм, тыңлыйсың микән? Соңдыйсың микән? Birinchi üçlükкә дә килеп җиттек, дуслар, һәм бүген 3нче баскычта Лилия Гыймаддинова. Аның өчен узган елның язы TMTV премиясе лауреаты булу. Җәй Тенерифе утравында ял итү. Көз Лилияләр концертын оештыру һәм яңа машина алу белән исендә калачак. Музыкаль биеклекнең 3нче урыны Лилия Гыймаддинова. Яратканда жан атканда бары дөньяда түгәрәк. Күңелләр канатланып оша, гүя язгы күбәрәк. Яратканда жан атканда күңелләр чәчәк ата, кызарып кояш батада, елмаеп таңнар ата. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Бара кышлар безгә тиң. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Барлы булыйк синдә мин. Яратканда жан атканда ашкынып тора йөрәк. Ашкын өчен яшь йөрәккә тик тиңе генә кирәк. Яратканда жан атканда күңелләр чәчәк ата, кызарып кояш батада, елмаеп таңнар ата. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Бара кышлар безгә тиң. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Барлы булыйк синдә мин. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Бара кышлар безгә тиң. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Барлы булыйк синдә мин. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Бара кышлар безгә тиң. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Барлы булыйк синдә мин.
Хит-парадыбызның икенче урын иясе Гөлназ Солтанова 2017 елга зур өметләр баглый. Гөлназ үзенә яңа максатлар куйган. Ул үзенең сольный концертын уздырырга планлаштыра. Әлбәттә, бу бик зур иҗади эш. Яңа җырлар яздыру, сценарий өстендә эшләү, декорациялар, костюмнар һәм башкалар. Без аңа шушы зур эшендә уңышлар телик һәм аның сагыну клибын карап узы. Икенче урын Гөлназ Солтанова. Hürmetli radyo dinləyicilər, bugün bizdə qonaqda tanılğan yaş җырчы Гөлназ Солтанова. Һәм инде бик күп радио dinləyicilərini кызыксындырган сорау Гөлназ сагыну җырының тулы тарихын сөйләп китәләр. Бәхет эзлим, дөнья күрәм диеп, китсәм дә мин туган ягымнан, хыялымда кире кайтыр өчен, төн җиткәннән көтеп зарыган, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә яңан аяк, болын буйлап чабам һаманда. Йолдызларга үрелсә дә буем, тамырларым җиргә бәйләнгән, чишмәләрнең серле челтерәве, мин җырлыйсы җырга әйләнгән, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә яңан аяк, болын буйлап чабам һаманда. Туган өем ничек рәхәт миңа, барлыгыңны гына белсәм дә, сиңа кайткач мин гап-гади балам, кем булсам да кая йөрсәм дә, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә яңан аяк, болын буйлап чабам һаманда, болын буйлап чабам һаманда.
Хит парадыбызның беренче баскычына да килеп җиттек, дуслар. Кызлы йорт квинтеты өчен 2016 елның кадерле мизгеле туганнарым җырына төшерелгән клип. Кызларның шәхси тормышына бәйле булгангадыр клипны тамашачылар бик ошатты. Яңа елда авыр вакытлар булмый калмас, ләкин шатлыклары күбрәк булсын дип теләделәр апалы-сеңелле Ганиуллиналар. Ә без үз чиратыбызда аларга иҗади уңышлар телик һәм җырларын тыңлыйк. Музыкаль биеклекнең беренче урыны. Хәлләремнең төрле хәлен алдан аңлаучыларым, сез минем туганнарым. Сызлауларым яраларын тоеп назлаучыларым, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Эшләремнең киңәшләре, серләремнең сердәшләре, сез минем туганнарым. Шатлыкларымны күрүче, күңелемне үстерүче, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Бәйрәмнәрдә бергә булыйк, күрешеп, йөрешеп торыйк, аралар җылы торсын. Тугандык бердәмлегеннән, җаннарның бергәлегеннән, тормышлары матур булсын. Чәчәкләрнең алларыдай татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Булса туган шундай булсын, минем туганнарымдай. Шәхсән музыкаль биеклек хит парады өчен бу ел матур җырлар һәм мәгънәле клиплар белән генә истә калды. 365 битлек китапның беренче битен ачарга санаулы гына көннәр калып бара. Киләсе 2017 елда да бергә булып дуслар. Якынлашып килүче яңа ел бәйрәм белән сезне. Яңа елда ак бәхетләр теләп, мин Рамил Нуриев сезнең белән сау булашам. Пока.